чын күңелдән котлыйм. Бүген безнең Казанның көне һәм республика көне. Сезне чын күңелдән бәйрәм белән матур итеп бәйрәмләрне бергәләп үткәрик. Государственная премия Республики Татарстан имени Габдуллы Тукая присуждается Попову Владимиру Александровичу за серию хореографических композиций. Шуңа күрә минем милләтемдә үзенең газиз туган теленнән, Татар теленнән районасы итте. Әдәбиятыннан, мәдәниятыннан һәм бердәм гаилә булып, бер бутылып яшәүдә тотынды. Рәхмәт милләт.